Бөек мәгърифәтсе шагыйрыбыз Мифтахетдин Акмулланың тууына 175 ел тулы айканлы быел Миякә ягында Урал батыр эпосын башкарусы балаларның республика конкурсы үткәрелде. Был бәйге Урал батыр авазының дәвамын Акмулла тавышында яңгыратты. Акмулла шигырьләрен башкарусы балалар беренче мәртәбә абруйлы жюри алдында имтихан тотты. Башкортларым, укый кирәк. Арабызда надандар күп, укый кирәк. Аңра аюдан Уралдагы курккандай. Эй тугандар, наданлыктан куркый кирәк. Башкортларым, укый кирәк. Арабызда надандар күп, укый кирәк. Аңра юлдан Уралдагы курккандай. Эй тугандар, наданлыктан куркый кирәк. Башкортларым, укый кирәк. Арабызда надандар күп, укый кирәк. Аңра аюдан Уралдагы курккандай. Эй тугандар, наданлыктан куркый кирәк. Урал батыр эпосын башкаручылардын биздин яш сәсәндәребезнең балаларның бәйгеһендә бул яңа күренеш. Хатта мин әле уйлап ултырдым. Теге ки бул даталарга бәйләп кенә түгел, иң ардаклы шәхесләребезнең, шагыйрьләребезнең ошо буындар бәйләнеше күзлегеннән карап, Акмуллалар булһынмы ул, Шәһзада Бабиштар булһынмы ул, Мостай Кәримдәр булһынмы, Рәми Гариповтар булһынмы, һәм башка шундай халкыбызга рух, зиһен орлыктары иске-тискеп сәскән шәхесләребезнең буындар эстафетаһы. Ана шул халкыбызның рухияты үсешенең сагылышы буларак шул биттәрде яшь буыныбызда бер туктавыз яңыртып торһак, зыяны булматмак булды. Менә бүгенге бәйге шуны нык исбатлан итеп ултырды мин. Башкортларым, укый кирәк. Арабызда надандар күп, укый кирәк. Аңра юдан Уралдагы курккандай. Эй тугандар, наданлыктан куркый кирәк. Илтифат ит, укудалыр шәрәфәттәр. Яһиллыктан килә ятыр зур афәттәр. Укыгандар күктә осыр, һуда йөзер. Юк турында әүлиялек кирамәттәр. Илтифат ит, укудалыр шәрәфәттәр. Яһиллыктан килә ятыр зур афәттәр. Укыгандар күктә осыр, һуда йөзер. Юк турында әүлиялек кирамәттәр. Укыганга был дөньяла җәләл булыр. Харам тигән күп шәйҙәр хәләл булыр. Ырыҙ, дәүләт шишмәһен асам тиһәң, гилем, һөнәр берҙән-бер әмәл булыр. Укыганга был дөньяла җәләл булыр. Харам дигән күп шәйҙәр хәләл булыр. Ырыҙ, дәүләт шишмәһен асам тиһәң, гилем, һөнәр берҙән-бер әмәл булыр. Алтыға берҙе ҡушып, һан-ун булмай. Сәғәтте алға бороп, төн, көн булмай. Белемлелек арысландан көслө батыр. Шуға атланмай, һинең төшөң һисен булмай. Иң әүвәл кәрәк нәмә иман тигән.
Ахирет эштеріне инан деген. Худай, кисер деген менен эш бітмейдір. Иман шартын үйренмеһе, Иван деген. Икенсе кыйммәт неме? Күңел деген. Икенсе кыйммәт неме? Күңел деген. Күңеле боҙоп әҙелгән түгел деген. Баҙыҡҡа йөрөттөнән уҡтырды. Булмаһа күңел таба күңел деген. Өсөнсө ҡиммәт нәмә? Аҡыл тигән. Аҡылһыҙҙа тәүфиҡ яғы таҡыр тигән. Аҙ эшкә асыуланып, динен боҙор, иманын көфөрлөккә һатыр тигән. Дүртенсе ҡиммәт нәмә? Шөкөр тигән. Дүртенсе ҡиммәт нәмә? Шөкөр тигән. Ниғмәткә шөкөрһөҙлөк көфөр тигән. Ятҡан ерҙән Хоҙай кисер тигән хурлыҡ. Сәбәп эҙләп төҙ юл менән йүгер тигән. Дүртенсе ҡиммәт нәмә? Шөкөр тигән. Ниғмәткә шөкөрһөҙлөк көфөр тигән. Ятҡан ерҙән Хоҙай кисер тигән хурлыҡ. Сәбәп эҙләп төҙ юл менән йүгер тигән. Иҙел бул да яйыҡ бул, һис кем менән орошма. Юлда һиңә яу етер, йәнеңде аяп торошма. Бишенсе ҡиммәт нәмә? Әҙәп тигән. Әҙәп тигән. Мөхәббәткә сәбәп тигән. Көфөрлөк әҙәплелә тормағандай. Әҙәпһеҙҙә иман тороу ғәжәп тигән. Алтынсы ҡиммәт нәмә? Сабыр тигән. Алтынсы ҡиммәт нәмә? Сабыр тигән. Сабыр кеше үҙ моратын табыр тигән. Һәр эштә сабырһыҙлыҡ төбө хурлыҡ. Сабырһыҙлыҡ башҡа бәлә алыр тигән. Етенсе ҡиммәт нәмә? Ихлас тигән. Етенсе ҡиммәт нәмә? Ихлас тигән. Ихласһыҙҙың эше ҡабул булмаҫ тигән. Аҡыллылар ошо һүҙҙе белһә кәрәк. Иман, аҡыл, әҙәп, ихлас юлдаш тигән. Аҡыллылар ошо һүҙҙе белһә кәрәк. Иман, аҡыл, әҙәп, ихлас юлдаш тигән. Иман, аҡыл, әҙәп, ихлас юлдаш тигән. Ниндәй генә ҡиәфәттә сығыш яһамандар, ысын ижадсы булып сығыш яһанлар бит күптәре. Ул думбра сирттенме, һәр бире хатта ҡайһы бер шиғырҙарына үҙҙәренсә көй, бығасаҡ булмағанды табырға тырышҡандар бит әле. Үҙҙәренсә шуны ҡобайыр һәм йыр ритмдарына һалырға тырышҡандар. Был бит үҙе бер ҡыуаныс. Тимәк, беҙҙең балаларыбыҙ нисек кенә ҡайберҙә беҙ әйтеп ташлаһаҡ тейеш буғын тип эҙләнә, уйлана. Тик уларға йүнәлеш кенә бирә белергә кәрәк. Аҡмулланы балалар үҙҙәренең сығыштары аша шундай ҙур тулылыҡ менән астылар. Мин хатта һөйөнөп ултырҙым. Ошоға ҡәҙәр Асҡын, Федоровка, Хәйбулла, Йылайыр яҡтарында булғанда, мин балаларҙың мәктәптәрҙә Аҡмулланың шиғырҙарын уҡығанын тыңлап ҡайттым. Һәм бына шундай тап килеш. Ошо райондарҙан балалар ҙур рух күтәренкелеге менән конкурста ҡатнашып, Аҡмулланың шиғырҙарын һөйләнеләр. Дус дигәнең тыштан матур, эстән мөрҙәр булмаһын. Донъяһы тар булһа булһын, күкрәге тар булмаһын. Бар көнөңдә дуҫ булып, тарлыҡта ташламаһын. Бер ваҡытта хижат булып, заллына зар булмаһын.
Гаибына күз халма дустың, гайбы манзур түгел. Гайыбы асык булга булһын, гайып асусы булмаһын. Уйда гына булган дуска көйдәшлек маршрут түгел. Калыбы башка булга булһын, калыбы башка булмаһын. Һәр хураган бәндәнең бәхеттән өлеше бар. Һин химар дип курлаганың, заты толпар булмаһын. Киеме тузган булудан насар уйламатлык түгел. Һин гурап дип уйлаганың, заты шыңкар булмаһын. Әни өчен балалар тырышалар Акмулланы өйрәнергә. Конкурс кына сәбәпме, әллә башка сәбәп бармы? Акмулла ул мәгърифәтсе. Иң беренче бит Акмулла турында һөйләгәндә уның мәгърифәтсе икәнлеген әйтә. Башкортларым уку кирәк дип башкортларда укырга сакырган, аң белемгә сакырган дип өйрәтәм мин иң беренче инде. Шам балалар кызыксынып тыңлап утыралар уның хакында. Ул дөнья гидеп, казак далаларын кидеп һәм гидеп башкортлар арасында йөреп, һәрвакыт аң белем таратып йөргән. Арбаһына бөтен кәрәк яраган халганда иң кәрәк әйберләре китаптар булган дип өйрәтәм инде. Шуң кызыксынудлары көсәеп, бер генә портреты бар бит инде уның. Шуны күрһәтеп, шуннан балаларның кызыксынудлары шунда ук арта инде. Акмулланы һин үзе ничек күз алдына китерәһең иде? Беренчедән был Акмулланың шигырьләре мине бик күп нәмәләргә өйрәтте. Акылга, тәрбиягә. Икенчедән мин ашы Акмулланың шигырьләрен кешегә ишеттерүем, уларны акылга сакыру бик әйбәт дип уйлыйм инде. Дәртебезнең барсагы дөнья милке. Дөньясын еркады булдык төлке. Канагать кылмагандың карынас. Төндә йокы күрмәнек, көндез көлке. Һин дөнья алдатаһың барыбызны. Эт нәфескә килтердең бит арыбызны. Иллек бүгеп күрһәттең күп казалар. Өйдә тыныс куйманың арыбызны. Буш сүзгә еңелешкә кулак калма. Булыр булмас сүзләргә уйга алма. Үз атаңдан күрһәң дә хилаф эшен, дөресен әйтүдән һич оялма. Халык үзенең ир азаматтарын, атыл уландарын онытмай, уларга әйтәйек, постаментта торган һәйкәл генә кую түгел, халык хәтерендә, балаларның, укучы балаларның хәтерендә мәңге емерелмәс, какшамас һәйкәл куелган. Димәк, уларның рухы, менә вакыт арабы киңлеген чиктәрендә лә, июньнең башынан июньнең адагына тиклем, һәм шулай ук географик чиктәрендә лә Балташтан, Мишкәннән Миякә аша көньякка табан бөтә ердә лә бөтә даирә хугарылган Бабич рухы менән, Акмулла рухы менән, Салават рухы менән, һәм был бездә иң беренче чиратта мине ышандыра. Bundan 750 yıl samaha элек, әгәр дә килеп Успенский, Рамбурдан сыгып сәяхәтендә әйткән икән, пропадет этот башкир, непременно пропадет дип. Әгәр дә ул бүген килеп менә ошо безнең Салават янында булһа, безнең Мишкәлә булып кайтса, безнең Миякәлә булып кайтса, ул әйтер инде бүген: "Нет, этот башкир никогда не пропадет. Бетмәячәк ул башкорт" дип. Ничек итеп илһамланып һөйләнәләр. Мин уйлагайным, был тиклемдә булмады. Беренче тапкыр Акмулла. Тикмәк Акмулла рухы. Уның шигърияте бүгенгә лә аваздаш кына түгел, киләсәккә лә юл ярып баручы шигърият булу турында һөйләп тора бит. Ошыл шигырьләрдә, ошо кубайырдарда, ошо шигъри парсаларда, ошо мәдхияләрдә һәм мәртияләрдә башкаручы балалар киләсәктә үзләре арасында Акмуллалар, Акмулла рухын йөртүче сәсәнияләр, шагыйрәләр булып китмәс дип берәү дә әйтмәй. Асманда туган йондыздан, яктырып туган ай артык, жабы туган эш атынан, казанат туган тай артык, башы бызык хакимдан, хәерле шымяй артык, шәрә булһа таудан да, агасы бар, сай артык, дөя хуйган йындан, туклы хуйган туй артык, хүз тыңламас улыңдан, хыйзаш булһа, сит артык, әрһез аю килендән, көсөкләгән эт артык,
Авыл гизгән кызыңдан, бишектәге ул артык. Күреп алган күркәмленән, күрмәй алган кыз артык. Асманда тыуган йондыздан, яктырып тыуган ай артык. Жабы тыуган эш атынан, казанап тыуган тай артык. Башы бызык хакимдан, хәерле шым яй артык. Шәрә булһа таудан да, агасы бар сай артык. Хәзерге заман балалары Акмулланы аңлай икән. Уларның укыган шигырьләре, Акмулла шигырьләрен укыганы, Акмулла турасында фикерләре шухатлык тус килеп сыга. Әйтерһең дә Акмулла бунан 150 ел язмаган бу шигырьләрне, бүген язган күк яңгыраны. Балалар ошо шигырьләрне шухатлык һәйбәт башкардылар. Әйтерһең дә бүген безнең арала Акмулла йөри, бүген безнең арала яшь Акмуллалар барлыкка килә. Бүгенге уларның фикер куәһе шухатлык һәйбәт үсешкән, фикерләре тос, фәлсәфәһи. Аттың ниһен мактайһын? Бәйгеләрдә сапмаган. Дөянең ниһен мактайһын? Алыс ергә бармаган. Әдәмдән ниһен мактайһын? Яхшы ягы калмаган. Дөньяны ниһен мактайһын? Ырыс, бәхет куймаган. Хакимдән ниһен мактайһын? Явыз йырын йырлаган. Егеттән ниһен мактайһын? Илде дошман сарлаган. Катындан ниһен мактайһын? Кагып түшәк халмаган. Аттың ниһен мактайһың? Бәйгеләрдә сапмаган. Дөянең ниһен мактайһың? Алыс ергә бармаган. Әдәмдән ниһен мактайһың? Яхшы ягы калмаган. Әдәмдән ниһен мактайһың? Яхшы ягы калмаган. Дөньяның ниһен мактайһың? Ырыс, бәхет кунмаган. Хакимдән ниһен мактайһың? Явыз йөрен йырлаган. Егеттән ниһен мактайһың? Илде дошман сарлаган. Егеттән ниһен мактайһың? Илде дошман сарлаган. Аттың ниһен мактайһың? Бәйгеләрдә сапмаган. Дөянең ниһен мактайһың? Алыс ергә бармаган. Әдәмдең ниһен мактайһың? Яхшылары калмаган. Дөньяның ниһен мактайһың? Ырыс, бәхет кунмаган. Хакимдән ниһен мактайһың? Явыз йырын йырлаган. Егеттең ниһен мактайһың? Илде дошман сарлаган. Катындың ниһен мактайһың? Кагып түшәк халмаган. Баланың ниһен мактайһың? Атаның телен алмаган. Кызның ниһен мактайһың? Гайбәт һүздән калмаган. Мулланың ниһен мактайһың? Үлеменән теренең барын бердә ялмаган. Инсафлык иң күркәм сифат. Кунак килһә өеңә, хөрмәтләп ал. Күңелен уның калдырма, хактан уял. Бәлә китеп, кунак менән рәхмәт килеп, риза кылып, һәр кемдең рәхмәтен ал. Һәр кемдән алкыш алһаң, күп яшәрһең. Дәүләт бетһә, әлбиттә бер ташарһың. Адәм изат ни кылһа ла үзе өсөн. Яманлык кылһаң, ахыры бер сәсәрһең. Аттың ниһен мактайһың? Бәйгеләрдә сапмаган. Дөянең ниһен мактайһың? Алыс юлга бармаган. Әдәмдең ниһен мактайһың? Яхшы ягы калмаган. Хакимдән ниһен мактайһың? Явыз йырын йырлаган. Егеттең ниһен мактайһың? Илде дошман сарлаган. Киләһе ел шулай ук Башкортстанның халык шагыйре
Рәми Гариповтың 75 еллыгы була. Уйлап караһаң, без Рәми Гариповты аса алабызмы? Шул кадәр, шул туллыкта, менә Акмуллага биргән игътибар туллыгында аса алырбыз микән? Был безгә киләсәккә хабак та, киләсәккә юнәлеш тә бирә. Яңгә рәхәт дус иштәрең бер хат язһа, яңгә рәхәт күпә көндүз ир-ат азһа. Ажар дошман үз башына үзе етәр, әгәр һиңа хаслап торып бер бал казһа. Фани дөнья кыйыш юл ул быргыланган, кыйыш булһын, кыйын булһын юлсы барган. Юл авыр тип, мин бахыр тип, туктап калма. Өмөтеңдө үзә күрмә истикбалдан. Ат атлыкмас арпаның халамына, булма юлдаш дустарның яманына. Булһаң юлдаш, дус күренгән манафикка, ташлап китәр дошмандың табанына. Фани дөнья, кыйыш юл ул быргыланган, кыйыш булһын, кыйын булһын юлсы барган. Юл кыйын дип, мин бахыр дип, туктап калма. Өмөтеңдө үзә күрмә истикбалдан. Ат атлыкмас арпаның халамына. Булма юлдаш дустарның яманына. Юлдаш булһаң дус күренгән мунафикка, ташлап китер дошмандың табанына. Көн сыгалыр, күтәрелеп баталыр. Дөм алыска ян-январ яталыр. Ердің йөҙө төн пәрдәһен ябынып, тағы мәшрик яктырып, таң аталыр. Төндән артык яратылган көндүҙө, төнгә лайык ай кашында йондоҙо. Яуһа ямғыр рәхәт төҫлө ғаләмгә, төрләнешеп йәшәрәлер ер йөҙө. Көн сыгалыр, күтәрелеп баталыр. Дөм алыҫҡа ян-януар яталыр. Ерҙең йөҙө төн пәрҙәһен ябынып, тағы мәшрик яҡтырып, таң аталыр. Төндән артык яратылған көндүҙө, төнгә лайыҡ ай ҡашында йондоҙо. Яуһа ямғыр рәхәт төҫлө ғаләмгә, төрләнешеп йәшәрәлер ер йөҙө. Хат ебәрдек Оренбург ҡалаһынан, ҡалаһында гөрләмәләр араһынан. Хөрмәтле атайыма 100 000 сәлам, күңеле һыныҡ аҫҡош шоңҡар балаһынан. Хөрмәтле атаҡайым, һеҙгә сәлам, һеҙҙәргә бәғет әссәлам ошо кәләм. Бер нисә күңеле һыныҡ ғысса яҙҙы, зарланы бер мосафир, мулла бала. Атаҡайым, килешмәне эшең артыҡ, беҙ ҡайттыҡ һеҙҙе һағынып, күңел тартып. 13 йылға бер ҡайтып, күңел һынды. Инде беҙгә тереклектән үлгән артыҡ. Үткәм шул, мәүәттек атабыҙға. Әсәбеҙ ғәжәп хәл көтә беҙгә. Беҙ бисара доғасы инек барсабыҙға. Үҙебеҙгә, ата-баба жәддәгеҙгә. Хат ебәрҙек Оренбург ҡалаһынан, ҡалаһында гөлләмәләр араһынан. Хөрмәтле атайыма 100 000 сәлам, күңеле һыныҡ аҡ шоңҡар балаһынан. Атайым, инде һеҙгә юҡ бүтән һүҙ, был донъя малына туялмай күҙ. Һауаланма атаңдың байлығына, ололанма йөҙөңдең айлығына. Атаңдың байлығы төшкән ҡырау тик, йөҙөңдең айлығы ялған буяу тик. Акмулла, килешмәне йәштә көйөң.
Таусалды күп уйлаудан башта мейең. Һүз искән ел, акыл гәүһәр, күңел дарья. Кошта һөт юк, йылкыла ут ташта төйен. Һүз һөйлә бер азрак, юл кыскарһын. Каләмдә ирек барда кулга устарһын. Умырыңды яхшыларга һөйкәлеп ут. Кысмак үтеп, кыш үткән һуң, килде яз. Кыйкылдашып килде осып өйрәк кар. Януар яшел үләнгә сыгып, көлле галәм шатланышып булды мәш. Ерден өсте бәрхәт кеүек йылтырар, күктә монар, ердән быузар боркырар. Арык малдар яшел үләнгә туеп, кырдан өйгә уйнаклашып кайтырдар. Тирбәлешеп тәрән күлтәр шалкыйдыр. Төрле коштар дәртләнешеп калкыйдыр. Күлтә һылау төнбоектар сайкала. Исерткес көсле яшь ес аңкыйдыр. Укшы кыздай шишмә сылтырап. Алыста монар ята төньюрап. Тургай сырлап, былбыл йырлап хайраша. Теле сыккан яшь балалай ултырлап. Тагыла бер нәмә без игътибар иттек. Күпме безнең алга жюри алдына килтереп алдар үзләренең җимештәрен, шигырьларын, альбом итеп килтереп алар эзләнәләр. Уларның араһында бөтәлете гәүһәр булып китмәй, улай булмайдыр инде ул. Алтын бөртекләп яла дигән һәмәгы бит. Һәр хәлдә шулар араһында гына үзенә күрә бәләкәй булса алтын бөртекләре осрай бит. Татлы телдең төбе шәрбәт мөләем, тибрәлһен шул шәрбәт телем һәр даим. Биздең тәкъдим телде безгә һөйләтип, тура юлга телде шуга әйдәем. Кан ятып, кайгы китабын. Медәрестәге гүя не булдым, не эшләем, не кылаем был хәлемдән. Булдым яла гаҗәп әсфәл, мин булдым. Әзәлдән кәтибе язган икәндер. Шуның өчен дәрт иле дивана мин булдым. Миннән ник райгы хәлем кыен. Күк фатырта киткән көен. Хоргайып тар йөрдәрдә ваем менән. Укшайдыр тал султанга минең мием. Мәртәбәне тапкандар карандайдыр. Нәсихәт кылган күннәй табандайдыр. Алга ынтылып йөргәндә бәхет тапка, тиңмен тигән тиңкәшен таба алмайдыр. Бер адавыр корбанды ташламай бак. Ялган һүзле алдашуды мактамай бак. Күпте күргән кардана акылын алып, залимдәрнең һүзләрен йөпләмәй бак. Дәрәҗәң ошо һүзне тотһаң артыр. Яхшы ният һәр сак яхшылыкка тартыр. Ахмак дуфтан акыллы душман артык. Ахмак дуфтан һәр әдәм яфат атыр. Ун бәләнең тугызы телдән туар. Акылы бар әдәмдәр телен тыяр. Авызыңдан сыгарһаң яман һүзне, аждаһа булып артыңдан һине куар. Мең ердән табыш алган, уңмай калмас. Табышһыз ялангаслар туңмай калмас. Яны харан, яман бай таштан каты, фәкыйрь түгел, Ходаен күңеленә алмас. Ил мактаһа, бай, бей дип кана без, әдәмдән йөзебез өчен оялабыз.
Газиз торган тәңренән оялмайбыз, шундайынан бер акылһыз юанабыз. Төркиялә Анкарала Төрки әдәбияттары антология серияһендә 2 томда башкорт әдәбияты антологияһы сыккан иде. Һәм без был серияны профессор доктор Ахмед Сөләйманов бергә әзерләгәнбез. Һәм был китапта беренче томында инде ул 29 том дип аталды сериалы, башкорт әдәбияты антологияһы беренче томында Акмулла ижадына зур гына өлеш интирилде. Һәм без аның ошо башкорттарым укуу керек шигырын һәм башка зиндан, башка шигырьләрен индирдек. Һәм шул ук вакытта без аны сәсәм буларак айрым бирдек, шагыйрь буларак, мәгърифәтче буларак айрым бирдек. Һәм бу җәһәттән зур эш эшләнде дип саныйм, чөнки төрек теле аша без дөнья кимәленә, дөньяга чыгабыз. Төрек теле аша инглизләр, немецлар, французлар һәм башкалар укый ала, өйрәнә ала. Һәм Акмулланы әле киләсәктә төрки дөньяһынан тыш башка милләт халкыла өйрәнер дигән өмидтә калабыз һәм ул мотлак шулай булачак. Бuna тагыла мине бик хайран калдырганы шул булды. Акмуллабызды без мәктәпләрдә лә, вузларда ла, башка кимәлдә уку йортларында ла өйрәнәбез. Һәм башкорт теле, башкорт әдәбияты кызганычка каршы, теге хан ягынан, сәгать ягынан әзрәк өйрәнелгән районнардан килгән балалар ниндәй илһам белән. Ысынлап та улар булды бит иң күп күз алдына килтерәде. Акмулланың 50 шигырен ятлаган бала. Бұл хан гына торамыз юк, тикшереп карайбыз. Уның төрле сарап карап 12 шигырен һөйләтеп каранып, төрле урындан тоттырып, тулхан сөйләтеп та каранып, ятлаган бала 50 шигыр. Бұл Илеш районынан булып чыкты. Икенче бала килеп 42 шигыр Акмулланың әсәрен ятлаган. Ул кызыбыз булып чыкты, ул балабыз Аскан районынан булып чыкты. 4-3 ятлаган 40 шигырын уныһы булып чыкты Мияке еринен. Әлбиттә, үзүк мөкаддәс, үзүк изге бурыс ошо ердин Акмуллаларды бергән, Сафон Яхшыгыловтарды бергән һәм башка ардаклы язучыларды бергән төяктән, битендә ысынмаганда шәхестәрдә бергән төяктән, изге төяктән. Бuna ошондай балалар. Конкурстың Акмуллага иярү дип исемләнгән бүлегендә гаҗәеп тәрән мәгънәле язылган, оста башкарылган өр-яңы шигырьләр яңгыраны. Тап Акмулласа, тап заманса фикерләй һәм иҗат итә бүгенге балалар. Акмулла менән Кәбир Бохарбаев сәсәндең әйтешкәне. Дөньялагы төрле заттан ут булар. Әдәмгә ни етмәһә, ул юк булар. Әдәм ут сәсмәһен тиһәң, акыл кәрәк. Акыл алтын, тел хазина, акыл терәк. Күҙең һирәк булһа, акылың зирәк. Акыллыга ында етә бигерәк. Акылһыҙ ян ул акырып алдырыр. Аҙағында үҙе янып күл ҡалдырыр. Телебеҙ йәһәннәмдең суазындай. 10 бәләнең 9-ы телдән туар. Акыллы әҙәм үҙен ниҙән тыяр? Телен тойған ул акыллы, телең һатма. Тел асҡысы, ил асҡысы һис онотма. Көйҙөргәндә тел ул, көйҙөргәндә тел ул. Илдә телдә бер генә ҡәҙерен бел. Мәғрифәттең жалал уты, нәжим кеүек, ҡояш кеүек шунда яҡты. Наҙанлыҡтан үрләтә ул хаҡ белемгә, үҙе артынан етәкләй ҙур ғилемгә. Ҡараңғылыҡ, томаналыҡ донъяһынан аҡ маяҡтай әйҙәп тора яҡты көнгә. Күңелдәргә сафлыҡ беркә аҡ йырҙары, ғамдар менән күңеле уның һәр саҡ бергә. Урал батыр йыйынында, төҙөкләндереү йылында,
Һезгә итер һүзләрем йыйылгандар күңелемдә. Акмулланың акылын, васыятын хаклаек. Илле теле рухы булган милләт булып калаек. Дәүләт булып калаек. Шәүлә булып йөрер ердә әдәми зат. Намысына хилаф кылха, тәртип бозха, кеше төсен югалтыр ул әрәм булып. Колагыңа киртеп куйһин бернисә кат. Асыкһаң да гакылһыздан буры салма. Сәфәр сыкһаң, алйот менән юлдаш булма. Ышанысың аклар тиеп, һис ышанма. Ете юлдың саттарында яңгыз калма. Әдәмлекте онытмаһаң, ихлас булһаң, бәхет килер ярдарынан ташып, тулып. Тормышыңда әдәп торһын маяк булып, акылың калмаһын нәзек таяк булып. Яман эштәр ят булһын, йөрәгебез ак булһын. Урал батырыбыз рухы, кырыбыздан риза булһын. Күктәр фатиха бирһен, Урал рухы яшәһен, Урал рухы яшәһен. Яхшылыкты юлдаш итеп алһаң тигән, миллекте алга куймаялык тигән. Ураханда кесеһендә бердәй күреп, тәмәшләшеп бердәм генә яшә тигән. Һай, яшә тигән. Тәүфиқле бул булдык юлга, бакма тигән. Һәр нәмәнең башлангысы иман тигән. Төтен һурып кыра эсеп яшәвеңдән. Был дөньяга кәрәк кенән бер тин тигән. Һай, бер тин тигән. Башкортларым уку кәрәк, уку кәрәк. Арабызда надандар күп уку кирәк. Аңгыра аюдан, Уралдагы курккандай. Эй, тугандар, наданлыктан курку кәрәк. Илтифат ит, укудалыр шәрәфәттәр, яхилыктан килә ятыр зур афәттәр. Укугандар күктә ысыр, һыуда йөзер, юктыр унда әүлиялык кәрамәттәр. Укуганга бул дөньяла җәләл булыр, харам тигән бөтә шәйләр хәләл булыр. Ырыс, дәүләт шишмәһен асам тиһәң, гыйлем һөнәр, бердән-бер әмәл булыр. Алтыга берде кушып хан ун булмай, сәгатьте алга борып төн көн булмай. Белемлелек, арысландан көсле батыр, шуга атланмай. Һинең төшең һис өн булмай.